Gülnaz. Сәмсез? Исәлме? Ничек хәлләр? Гөлназ Закирова син буласың бит әйме? Әйе. Җырчы, композитор, җырлар язучы һәм әле ул Илгиз Закировның кызы да. Шулай бит, син кая булай ашыгасың? Эшкә ашыгам. Эшкә кайда эшлисең, син кая барасың? Мин хәзер колледжга ашыгам. Колледжга, белем бирергә балаларгамы? Әйе, Әйе, әле ул укытырга. укытучы да шул вакытта. Ничек хәлләрсең? Нинди яңалыклар бар Гөлназ? Җырлар языламы? Сөйләле. Аллага шөкер, барысы да яхшы. Иҗат итәбез. Әкрен генә яңа әсәрләр дөньяга килә. Аха. Ә менә Акчарлак газетасын укыйсыңмы? Акчарлак газетасын бик яратып укыйм. Хөрмәтле дуслар, сезгә дә киңәш итәм. Язылырга, укырга. Дөрес әйтәсеңме? Дөрес Дөрес юкчы алдаламыйсыңмы? әйтәм. Укыган бармы? Алдамыйм. Әти-әниләребез аңа язылган, аны алып баралар. Мин дә килеп укып китәм. Теләкләреңдә җиткезсәң, алайса сине көндә очрату мөмкин түгел дип уйлыйм. Әле ничек шулай очраштык. Әйе. Теләкләребез бары тик шул, сәламәт булыгыз дуслар, барыгыз да күңелегездә гел кояш булсын, кәефләрегез гел яхшы булып торсын. Уңыш юлдаш булсын, барысы да яхшы булсын. Рәхмәт, ашыгадыр инде без сине тоткарладык. Сау Вакыт булыгыз. рәхмәт.